Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңа мәктәпләргә беренче каңгырау. Яршалыда притяжение мәгариф үзәге һәм 16-нчы мәгариф үзәге үз ишекләрен ачты. Яңа үзгәчә һәм 340 урынлык Яршалыда иң зур балалар бакчасы ачылды. Яңа мега мәктәпкә беренче каңгырау бүген 1 сентябрьдә Чаллыда притяжение мәгариф үзәге 7-нче гимназия үз ишекләрен ачты. Тантаналы линейкада республика премьер-министры Алексей Песошин җитәкчелегендәге дәрәҗәле кунаклар булды. Мондый вакыйганы безнең төшерү төркемендә игътибарсыз калдыра алмады. Притяжение мәгариф үзәгендә 57-нче гимназияда 36 сыйныф укыячак, шуларның 17-се башлангыч мәктәп сыйныфлары. Лабораториялар һәм кабинетлар барлык кирәкле әйберләр белән җиһазландырылган. Робот техникасының аерым сыйныфы бар. Ребята научатся собирать простейшие модели роботов и моделировать на 3D принтерах. В новой школе ребята могут воспользоваться бассейном, поплавать и на площадке воспользоваться различными тренажерами. Укучыларны һәм укытучыларны котларга республика премьер-министры Алексей Песошин килде. Уважаемые родители, уважаемые дорогие дети, в новой школе созданы все условия для хорошей учебы. Я хочу вам пожелать успехов. Пусть год будет наполнен интересными событиями, добрыми делами, в добрый путь. Но и на праздник не приходите с пустыми руками. Разрешите вручить сертификат. Сертификат исә компьютер җиһазлары алу өчен тотылачак. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Республика премьер-министры Алексей Песошин 16-нчы мәгариф үзәге укучыларын да, укытучыларын да котлады. Бу шулай ук 1501 балага исәпләнгән мега мәктәп. Яңа белем бирү учреждениесе яшь микрорайонда 34-нчы комплекста урнашкан. Толырак алдагы материалда. Менә 16-нчы мәгариф үзәгендә беренче каңгырау яңгырады. Бирдә беренче класстан алып 7-нче сыйныф укучылары белем алачак. Бу 712 малай һәм кыз дигән сүз. Я сегодня иду в 1 класс, потому что я хочу учиться. Очень надеюсь, что мне тут понравится. И мы сюда приезжаем, поэтому и эта школа выбрала. Да и у меня очень большие надежды. Уңышлар яхшырак булсын өчен барлык кабинетлар кирәкле әйберләр белән җиһазландырылган. Мәсәлән, һәр сыйныфта интерактив акбур комплексы бар. Ул бер юлы 3 тактаны үз эченә ала. Акбур, маркер һәм интерактив панель. Мне дали 2 А-класс. Естественно, мне нравится, что здесь все новое. У нас интерактивная доска, у нас все здесь оборудовано. Мәктәпнең логотипы йолдыз, 16-нчы мәгариф үзәге патриотик тәрбиягә басым ясаячак. Шулай ук футбол, волейбол, баскетбол майданчыклары җиһазландырылган. 2 бассейн, башлангыч сыйныфлар кабинетлары өчен катлы аерым блокта урнашкан. Бинада Face ID системасы да урнаштырылган. Аның ярдәмендә баланың мәктәпкә килүе һәм аннан китүе күзәтелә. Благодаря национальному проекту образования набережный Челнах сегодня откроют двери для наших детей 2 новенькие и 7 капитально отремонтированных школ. 16-нчы мәгариф үзәге кирәкле әйберләр белән тәэмин итүгә карамастан республика премьер-министры Алексей Песошин мега мәктәп директорына компьютер җиһазлары алу өчен сертификат тапшырды. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген Яршалыда 2 мәгариф үзәге генә түгел, иң зур бакчаларның берсе дә ачылды. Сандугач балалар бакчасы 340 урынга исәпләнгән. Тантаналы чарада премьер-министр Алексей Песошин, шәһәр мэры Наил Мәгъдиев һәм Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина да булды. Мөхәммәд Галиевлар гаиләсе балалар бакчасы ачылуны бик күп еллар көткән. Алар 63-нчы микрорайонда яши, ләкин моңа кадәр аларга кызларын башка комплекстагы балалар бакчасына йөртергә туры килә. Мин бик шат, бик җайлы, бик якын садик. Рәхмәт, бик зур. 132-нче Сандугач балалар бакчасы яшьлек микрорайонда урнашкан һәм 3 яшькә кадәрге балалар өчен мәктәпкәчә учреждениедә яңа урыннар булдыру программасы буенча төзелгән. Созданы все условия для того, чтобы мы дальше могли бы наших детей в комфортных условиях воспитывать. Это забота государства, это забота руководства республики, это забота города о настоящем и будущем наших детей. Трак районда балалы яшь гаиләләр күп, шуңа да балаларны туплау тиз оештырылган. Я хотел бы поблагодарить строителей за своевременное выполнение работ по строительству детского сада. Детский сад получился красивым, уютным, просторным.
один из самых больших детских садов на 340 мест, 18 групп. В здании имеются все условия для качественного воспитательного процесса. Балалар бақшасы территориясында һәм бақша ішінде 69 видео күзәту камерасы урнаштырылган. Қорқынычсыз мөхит булдырылган. Кіру урыннарында электрон ачкычлар һәм видеодомофоннар. Шулай ук бирдә махсус резина япма белән капланган 2 спорт майданчыгы бар. Төзелеш барышында янгынга каршы һәм вандализмга каршы материаллар файдаланган. Основным направлением в нашем детском саду будет робототехника и детское программирование. Мы будем с вами растить инженерные кадры, IT-специалистов будущего. Балалар бақшасы мөдире 3 миллион сумнан артык грант тотканы бу очракларга робот техникасы, җиһазлары, программалаштыру өчен конструкторлар сатып алынган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Белем бәйрәмен укучылар гына түгел, студентлар да билгеләп үтте. Булачак укытучыларны әзерләүче Чаллы дәүләт педагогика университетында да тантаналы линейка булды. Педагог һәм остаз елында югары уку йортына 1000-нән артык беренче курс студенты укырга кергән. Бермеңнән артык беренче курс шәкерте бүген педагогик вузның студентлар софына басты. Алар 6 факультетта белем алачак. Күпләр өчен һөнәр сайлау очраклы гына булмаган. Балалар белән миңа эшләү бик ошый. Шуңа күрә мин укытучы һөнәрен сайладым. Үзебезнең монда индустриальный педагогический колледжны укып бетереп, НГПУның беренче курсына филологический факультетына укырга кирдем. Балалар белән эшләү миңа бик ошый. Алда да мин Чаллының берәр мәктәбенә укырга, эшләргә, кирергә уйлыйм. Укытучыларга кытлык ел сайын арта бара, шуңа күрә дә югары уку йорты булачак студентларны әзерләү өчен яңа ысуллар һәм алымнар әзерләүне дәвам итә. Психологик, педагогик сыйныфлар белән актив рәвештә эш алып барыла. Сегодня наши студенты, уже будучи на студенческой скамье, на последних курсах, работают преподавателями, очень востребованы и дают возможности, мы даем такие возможности преподавать, в том числе и в новых школах, где образуются вот такие очень хорошие пространства. Тантаналы эштән соң гадәттәгечә беренче курслар өчен беренче кыңгырау чынлады. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барыгызны да белем бирү көне белән тәбрик итәм. Продсклад «Победа». Чай «Черный чайный век» 100 пакетиков 122 рубля. Колбаски «Охотские премиум» 250 грамм 85,90. Впервые в Челнах. Камчатские деликатесы от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица с 4 по 9 сентября. ТЦ Дубрава. Проспект Автозаводский, 18Б. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Завтра конкурс. Я сделаю межпланетный крейсер. Вот что мне нужно. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход. Мне нужно все. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Требуется начальник отдела качества пищевой промышленности. График работы 5 через 2. Вахта. Зарплата 45 тысяч рублей. Телефон 8 987 181 69 17.